Татар матбуғаты, радиусы, телевидениесі, елебіздің түрлі пішмақларына таралған. Бір Татарстанда ғана түгіл, ә қайсы регионына да алсаң, анда біз я матбуғатта, я телевидениеде түрлі-түрлі татар тапшырлары көрәбіз. Милли тема ол нық әхәмәтлі һәм кереклі іш деп әйтесім килә. Менә Смиротворец конкурсы да шушы іш белән шөгыльләнә, һәм мин әлбәттә инде чакырам барыгызны да шушы конкурста чакырырга, үзегезнең талантларыгызны, үзегезнең мөмкинчелекләрегезне күрсәтергә. Без төрле булуга карамастан, төрле телләрдә сөйләргә карамастан, без бу илебездә бергә яшибез, бердәм яшибез. Барыгызга да бик зур рәхмәт.